2020 елдан республикада спорт объектларын капиталь төзекләндерү буенча 5 еллык программа старт алды. Әлеге программа кысаларында зәйләрнең яратып йөри торган урыны Зәй спорт сауыктыру комплексы да төзекләндерелә. В Заинском муниципальном районе Зәй муниципаль районында бу программага кирип, бирдә ремонт эшләре башланды. Беренче чиратта программага 200 елдан артык ремонт ясалмаган объектлар кирде. Зәй спорт сауыктыру комплексы шактый тузган иде. Ана норматив таләпләргә туры китереп ремонтлау зарур ди Алмаз Мингалов. Мы очень благодарны президенту нашей республики. Без быел республика программасына спорт сауыктыру комплексын кертә алдык һәм моңа бик шатбыз. Моның өчен Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановка, республика хөкүмәтенә һәм спорт министрлыгына рәхмәтлебез. Ремонт эшләрен башкару өчен аукцион игълан ителде. Аның нәтиҗәләре буенча подрядчы оешма ачыкланды. Ул Forward җаваплыгы шикләнгән ширкәте. Бүгенге көндә объектта 20ләп кеше эшли, алар демонтаж эшләрен башкаралар. Спорт залы, yüzү бассейны, душ һәм күп кенә башка бүлмәләргә ремонт үткәреләчәк. Планлаштырылган эшләр 1 сентябрьгә тәмамланыр дип уйлыйбыз ди Илнар Хафизов. Шулай итеп, ремонт эшләреннән соң комплекс танымаслык булып үзгәрәчәк. Ул биргә йөрүчеләргә уңайлы һәм заманча булачак. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.